Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Бүген Татарча өйрәнәбез сәхифәсендә без печән чабып, мунча себеркесе җыярбыз. В середине лета в деревне начинается сенокос, заготовка сена на зиму для домашнего скота. Печән чабу, haymaking, сенокос. Печән чабу, haymaking, сенокос. Кышка печән әзерләү, making hay for the winter, заготовка сена на зиму. Кышка печән әзерләү, making hay for the winter, заготовка сена на зиму. В давние времена сенокос считался праздничным. При благоприятных условиях уборка сена считалась одной из приятнейших сельских работ. Лето, теплые ночи, купание после утомительного зноя, благоухание лугов – все вместе имело отрадное действие на душу. Мужчины и женщины, а в особенности девушки, для работы в лугах одевали лучшие одеяния, в то время как на уборку хлеба надевали самые худшие. Все дружно работали и пели песни. Главное орудие сенокоса – это коса. Чалгы, scythe, коса. Чалгы, scythe, коса. Затем скошенную траву сушат на солнце и собирают в стог. Печән эскерте, haystack, стог сена. Печән эскерте, haystack, стог сена. Сейчас сено косят специальные машины, сенокосилки. Вот что пишет в своей книге «Нечкәбил» известный татарский писатель Абдулла Алиш от имени насекомых. Ә бу елларда атлар, печән чабучылар урынына ниндидер машина килә. Үзенә тагылган машинасы чалгысы белән бер-ике көндә бөтен болынны чабып та китә. Ул машина үзе һаман пошкыра, тирә-юньне ниндидер бер тәмсез ис белән тутыра. Болын. Meadow. Луг. Болын. Meadow. Луг. Лучшим временем сенокошение считалось после Петрова дня и до Прокла 12 июля. До этого времени нужно было запастись не только сеном, но и целебными банными вениками. Шифалы. Healing. Целебный. Шифалы. Healing. Целебный. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. Бүгенге темага кагылышлы сүзләрне яңадан кабатлап алыйк. Печән чабу. Haymaking, сенокос. Печән чабу. Haymaking, сенокос. Кышка печән әзерләү. Making hay for the winter. Заготовка сена на зиму. Кышка печән әзерләү. Making hay for the winter. Заготовка сена на зиму. Чалгы. Scythe. Коса. Чалгы. Scythe. Коса. Печән эскерте. Haystack. Стог сена. Печән эскерте. Haystack. Стог сена. Болын. Meadow. Луг. Болын. Meadow. Луг. Шифалы. Healing. Целебный. Шифалы. Healing. Целебный. Җәй айлары ямьле узсын, исән-имин булыгыз. Пока-пока. Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горур.